Selam selam. Nihayet Aşıklar Günü yakınlaşa. Bu bayramning kelib chiqishi turunda hamanda bahslar bor. Tik bayramning ortig'i bulmayı. Bigrakda suyganiga muhabbat anglata turganining. Bugün biz İlsur Ham Gulnaz Sharipjanovlar top klip topşuruğunu fayda bilen o'tkazib, yulduzlarimiz ko'zligi bo'yicha G'oshiqlar kunining eng yaxshi bo'lagini oshiqlab, qarovchilarimizga bir necha kengash berishga bo'ldik. demek başlayız. Nişikkine ağır bulmasın, tik biz bugün bir jirshi bilen sabılaşırga mecbur. O'ngishlar tilab, yanadan birida yangi kliplar bilan kutib qolamiz endi seni. Paka paka. Dünyada var nazlı жылы söz, imatur tatlı söz, işitesin kileme canım. Ул şonday sırrı tasılı söz, hatta yakılı söz, ona aytam tek sana tarım. Yaratam, nığitip yaratam, şu fikrim yaratam, üzülüp yaratam, şankayım sine yaratam, şıngapta yaratam, sindeyim şalatam, sina bulgan hislerimni jır başa yangratam. Tapşırığımızın en temli ilişi premiera. Top klip topshiruvida yangi Mina degan shap zavqli klip. Benim indamı kurganim var. Sizda qarab ketingiz hali. Neresidir unuttum. Mino poyez bir saatten. Съемкаларны бүгін кеш başlayırlar. Перловка. Перловка холодильникта. В смысле? Sen şunday ixtibarsız İlsur. Men sana odna boyu söyledim. Gali abanın съемкалары deb. Tertipli bol, yeme. Пока. Мен вообще-то Перловка турында. Yüreğinin kaynarlığın bölüp verem bugün sana da. Tüssüz bulgan yaşavlerin senden başka dünyada. Senden başka gökyüzünde ayda başka yıldızlarda balkıp yanay. Senden başka minde başka minden başka sinde başka birbirimiz bulamay. Senden başka gökyüzünde ayda başka yıldızlarda balkıp yanay. Senden başka minde başka minden başka sinde başka birbirimiz bulamay. Yüreğinin saf hislerin kabul etsin taplama. Şeşkelerinin beylemlerin kabul etsin taşlama. Senden başka gökyüzünde ayda başka yıldızlarda balkıp yanay. Senden başka minde başka minden başka sinde başka birbirimiz bulamay. Senden başka gökyüzünde ayda başka yıldızlarda balkıp yanay. Senden başka minde başka minden başka sinde başka birbirimiz bulamay. Yaratan bir deşüllerin tügel hiç de başka.
Шын мәхәббәт кичергәннәр барыберне ярата. Синнән башка күк йөзендә айда башка йолдызларда балкып янмай. Синнән башка миндә башка, миннән башка синдә башка, бер-беребезсез булмай. Синнән башка күк йөзендә айда башка йолдызларда балкып янмай. Синнән башка миндә башка, миннән башка синдә башка, бер-беребезсез булмай. Синнән башка йолдызлар да башка, синнән башка айда башка. Синнән башка миндә башка, миннән башка синдә башка, Синнән башка булмый. Синнән башка миндә башка, миннән башка синдә башка, бер-беребезсез булмай. Снято! Егетлер, кызлар, зур рәхмәт барыгызга да. Пока-пока. Пока-пока. Лилия бүләкнең иң зурысы саф мәхәббәт дип санаса да, үзенә бүләккә ел сайын хушбуй көтә. Бүген Лилия топ клип тапшыруында зәңгәр күрмәкле әнкәй җыры белән яңа баскычларга күтәрелә. Әйдәгез, клипын да искә төшереп китик. Зәңгәр күлмәк текте әнкәй, бер иштән икебезгә, бер булыр дип сүзебездә, бер булыр серебездә. Зәңгәр күлмәкләрдә икәү, кайта идек сулардан, еракмын әнкәй яракмын, бүгенге көн шулардан очрамас микән әнкәй, су буйларына төшсәм, әнкәем зәңгәр күлмәкле, күңелләремдә исән. Ул да зәңгәр, мин дә зәңгәр, парлы күлмәкләр кидек. Әнкәй алдан, мин артыннан, икәү сулардан йөрдек. Зәңгәр күлмәкләрдә икәү, кайта идек сулардан, еракмын әнкәй яракмын, бүгенге көн шулардан очрамас микән әнкәй, су буйларына төшсәм, әнкәем зәңгәр күлмәкле, күңелләремдә исән.
Зәңгәр күлмәкләр киясе бер иштән кызым белән киек балам бу гомерләр әнкәйле булмый гелән зәңгәр күлмәкләрдә икәү кайта идек сулардан еракмын әнкәй еракмын бүгенге көн шулардан очрамас микән әнкәй су буйларына төшсәм әнкәем зәңгәр күлмәкле күңелләремдә исән әнкәем зәңгәр күлмәкле күңелләремдә исән әнкәем зәңгәр күлмәкле күңелләремдә исән күңелләремдә исән Топ клип тапшыруын давам итәбез һәм чиратта Илмир Зиянгиров. Илмир сөйгән ярына, хатынына гадәттә чәчәкләр гөлләмәсе бирәм. Ләкин минем Айгөл чәчәкләргә акча әрәм иткәнне бик яратмый. Шуңа соңгы елларда кибеттән гаиләбез белән тәмтемнәр алып, чәй ишәбез ди. Безне дә чакырыгыз чәй эчәргә. Әйдәгез, клибын да бәяләп үтик. Min senin төсілі Ярсы йөрәкләр Язлардай хислі Туя йөрәкләр Туя ул Мәхәббәт дигән Иң якты хисне Син минем бәхет Мин синең бәхет Тора зур юллар Ерактан дәшеп Яшик сөйенеп Яшик шатланып Bütün җиһанга сөйгеләшеп Син минем бәхет, мин синең бәхет Тора зур юллар, ерактан дәшеп Яшик сөйенеп, яшик шатланып Bütün җиһанга сөйгеләшеп Кирәк, мин сиңа кирәк Бергә булганда дөнья түгәрәк Сүндерми тотыйк сөю учагын Гомер буена бергәләп Син минем бәхет, мин синең бәхет Тора зур юллар, ерактан дәшеп Яшик сөйенеп, яшик шатланып Bütün җиһанга сөйгеләшеп Син минем җаным, мин синең җаның Сөю хисләрем нурлардай якты İkimiz için kötüp alınğan Ortaktan attı Sin minem bәхет, sin minem bәхет Min sinin bәхет Tıra zor yollar, yeraqtan dәшіп Яшик сөйеніп, яшик шатланып
Ene de bulak, diye de bulak deyip kim cevap verdi diye bilirsiniz? Әлбәттә, мөлаим җырчыларыбыз рәтендә булган Азалия. Аның өчен иң мөһиме игътибар. Димәк, безнең экраннарыбызда яңа ел безнеке җыры белән Азалия. Азалияга үзегезнең игътибарларыгызны, тавышларыгызны җибәргә онытмагыз. Яңа ел әйдәле үстүрдән, теләкләр телибез күңелдән. Аклыкка күмәле дөньясын, һәр кеше яратып туймасын. Сәгатьләр сугадыр унике, яңа елыр яңа безнеке. Күңелдә өметләр яшәрә, ясынгы сөенеп яшәргә. Сәгатьләр сугадыр унике, яңа елыр яңа безнеке. Күңелдә өметләр яшәрә, ясынгы сөенеп яшәргә. Биштәрен салганда иңенә, ишектән яңа ел күренә. Бәхетле итәр дип кемнәрне, саныйбыз киләсе көннәрне. Сәгатьләр сугадыр унике, яңа елыр яңа безнеке. Күңелдә өметләр яшәрә, ясынгы сөенеп яшәргә. Сәгатьләр сугадыр унике, яңа елыр яңа безнеке. Күңелдә өметләр яшәрә, ясынгы сөенеп яшәргә. Яңа ел яңа рухсин хисләрне, җылы тойлы ит кишләрне. Бүләк ит бәхетнең җырлысын, сындырма канатларны гысын. Сәгатьләр сугадыр унике, яңа елыр яңа безнеке. Күңелдә өметләр яшәрә, ясынгы сөенеп яшәргә. Сәгатьләр сугадыр унике, яңа елыр яңа безнеке. Күңелдә өметләр яшәрә, ясынгы сөенеп яшәргә. Күңелдә өметләр яшәрә, ясынгы сөенеп яшәргә. Дуслар, көннәр әле безнең социаль фильтрләренә язылмады. Тизрәк кереп язылыгыз. ТНТВ каналы сезнең белән дуслашырга тели. Instagram шелтәрендә төрле конкурсларда катнашып, TMTV каналыннан матур бүләкләр отыгыз. Уйный суда, алтын балык. Уйны шума алтынланып, алтынланып. Әллә инде минем бәләм,
altın balık, altın balık. Altın balık. Уйный суда, altın balık. Niye şolay уйный икән, уйный икән? Әллә инде минем белән, сөйләшергә уйлыйм икән, Altın balık, altın balık. Sevgenime başlayalım. Altın balık, altın balık, altın balık. Sevgenime başlayalım. Altın balık. Уйный суда, altın balık. Миңа карап әйтән иде, сөйгәнеңә әйтән иде. Тик безнеңчә әйтелмиде. Altın balık, altın balık. Sevgenime başlayalım. Altın balık, altın balık, altın balık. Sevgenime başlayalım. Altın balık. Altın balık. Sevgenime başlayalım. Мәхәббәтчел Раяз Фасихов фикере буенча, Бүләк төрле булырга мөмкин. Бик каты гашык булсаң, матур алтын балдак биреп хисләреңне белдерергә була ди ул. студент вакытларында Раяз бар таныш кызларына валентинкалар биреп күңелләрен яулаган. Әйләнешкәч, гашыклар көнен гомумән бәйрәмгә дә санамый башлаган ул. Yaratудан yanıp bitken günler Olsalar da küpten ötkende Bir qaytırsın kebek min üzülüp Seni haman sağınıp kütkende Sen unuttun miken eller mini
Yüreğimde hamam yanan ot. Yazın kışlar kayta tuğan yakka. Sinen ginen itir haber yok. Sen unuttun iken ellemini. Yüreğimde hamam yanan ot. Yazın kışlar kayta tuğan yakka. Sinen ginen itir haber yok. Ötkenlerge geri qaytып bulmay, Үзгәртүкләр булмай язмышыны. Тик син генә таратырсың кебек, Жаным тулы сары сагышны. Син оныттың микән әллә мине? Yüreğimde haman yanan ot. Yazın kışlar kayta tuğan yakka. Sinen genen iktir haber yok. Sen unuttun miken ellemini. Yüreğimde haman yanan ot. Yazın kışlar kayta tuğan yakka. Sinen genen iktir haber yok. Birge ötken ömürlerini barlap, izlep yürüyüm yaşlı gözleri. Sen unuttun iken ellemini. Seni kötüp daldı gözlerim. Sen unuttun miken ellemini. Yüreğimde hamam yanan ot. Yazın kışlar kayta tuğan yakka. Sinen genen iktir haber yok. Sen unuttun miken ellemini. Yüreğimde haman yanan ot. Yazın kışlar kayta tuğan yakka. Sinen genen iktir haber yok. Yazın kışlar kayta tuğan yakka. Sinen genen iktir haber yok. Sinen genen iktir haber yok. Гашыклар көнен гомумән Айлин бәйрәмгә санап тормый. Һәм шуңа күрә тормыш иптәшеннән бүләкләр көтми, өмет итә ди. Шулай да бу бәйрәмдә чәчәкләрсез калганы юк. Бүген топ клип тапшыруында Айлин ныклы адымнар ясап, лидерлар рәтенә күтәрелә. Көлт, көлт, сәгатьнең телләре, саный мизгелләрне
Кочагында иркәләп Җанкаем икәсен һәм мин Онытырбыз дөньяларны Беркая сине җибәрмим Ашыктырмыйк вакытларны Җанкаем икәсен һәм мин Онытырбыз дөньяларны Беркая сине җибәрмим Ашыктырмыйк вакытларны Җанкаем икәсен һәм мин Онытырбыз дөньяларны Беркая сине җибәрмим Ашыктырмыйк вакытларны Җанкаем икәсен һәм мин Онытырбыз дөньяларны Беркая сине җибәрмим Ашыктырмыйк вакытларны Алдагы җырчыбыз өчен иң яхшы бүләк ул Сөйгән ярының мәхәббәте. димәк, бу очракта бүләкләргә акча туздырырга кирәкми. Җаным, Әү. мин дә сиңа гашыйклар көненә үземнең мәхәббәтемне бүләк итәм, яме? Нурлы йөзләреңнән, назлы сүзләреңнән Акылымнан язамы күрәмесең? Ярсу йөрәгемне, тормыш юлларымны Бар дөньямны нурга күмәсең Син минем сулышым Күз нурым кояшым Güzelim matурым, Көмешем алтыным Ходай биргән язмыш бүләгем Син минем сулышым Күз нурым кояшым güzelim matурым Көмешем алтыным Ходай биргән язмыш бүләгем Dünya matur yemeli, sen bulganга canım Seni gene üzülüp süygenge Моңлы җырлы язым Син бит йөрәк назым Сине генә тиңлим гөлләргә Син минем сулышым Күз нурым кояшым Güzelim matурым Көмешем алтыным Ходай биргән язмыш бүләгем Син минем сулышым Күз нурым кояшым Güzelim matурым Көмешем алтыным Ходай биргән язмыш бүләгем Мин бәхетле бәгърем, син булганга гына Син бит миңа бик тә кадерлем Моңлы бер җыр булып, күңелемә кердең Яшик мәңге җуймый кадерле Син
язмыш бүләген. Син минем сулышым, күз нурым кояшым, Güzelim matурым, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләген. Güzelim matурым, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләген. Ramazановлар гаиләсе бу бәйрәмгә аерым басым ясап тормыйлар. Чөнки алар өчен көн дә гашыйклар көне. Шулай да берәр ресторанга барып, тәмле ризыклар ашап кайтудан баш тартмыйбыз ди. Ә без ресторанга кайчан барабыз әле ул? Үзебезнең кухняда ресторан. Bu dünyada bir sen gene tügel, seni yaratuşum minde var. Tek min gene tügel, tağın birem, sen yaratkan kişi ol da var. Аның өчен бәлки сине түгел, башканы сөю шатлыктыр. Син әйтәсең мине артык дисең, мин әйтәм аны артык дим. Bu мәхәббәт күптән таныш булган, кагыйдәне һаман кабатлый. Үзе яратмаган сине сөя, син яраткан, сине яратмый. Бу мәхәббәт күптән таныш булган, кагыйдәне һаман кабатлый. Үзең яратмаган сине сөя, син яраткан, сине яратмый. Язмыш белән эш йөрәкне шулай, чәкештерә гыйшык юлында. Бу дөньяны төптү кирәк диләр, эш пешмактан тора бу дөнья. Бу мәхәббәт күптән таныш булган, кагыйдәне һаман кабатлый. Үзең яратмаган сине сөя, син яраткан, сине яратмый. Бу мәхәббәт күптән таныш булган, кагыйдәне һаман кабатлый. Үзең яратмаган сине сөя, син яраткан, сине яратмый.
seni yaratmış. Dostlar, günler bizim sosyal filtrelerine yazılmadı. Tezrek kirip yazılırız. TMTV kanalı sizning bilen dostlaşırga tileyim. Instagram şilterinde türlü konkurslarda katnaşıp, TMTV kanalından matur bülekler atığız. Nihoyat tug'an elimga qaytib jetdim. Munda shu xatlim rohat. Mening hallarim bek yaxshi, o'zing ne holda? Hozir 1 minut kutib tur. Aziz Ahmedov, biz sening bilan bir maktabda o'qidik. 7 yoshlarga uyda ketdik yo'l o'tirgan. Hey, bir yigit bor selim men shul haqda. Shul shibarni ko'rib men bo'ldim da xosta. Yonimga kelib qiziqlar seli to'xtamaydi. Ham menga yaratam deb aytirga o'ylamaydi. Voy, men uni ushlatib yurim oy. Qo'y taraflarda sen joni oy. Nega sen kelmading bugun? Voy. Qop-qara qoshingda meni sehrlagan nur qarashingda. Yalanmayım kelmasang da senga bek keragim bor edi sening menga. Qop-qara qoshingda meni sehrlagan nur qarashingda. Yalanmayım kelmasang da senga bek keragim bor edi sening menga. Dime yaratam da dime aytma. Sendan boshqa motorlar bor hatto ko'kda. Shulardan birsi menga sen baxtli bo'l. Sizlarim yaxshilikqa har kimga oshiq yo'q. Voy, men uni ushlatib yurim oy. Qo'y taraflarda sen joni oy. Nega sen kelmading bugun? Voy. Qop-qara qoshingda meni sehrlagan nur qarashingda. Yalanmayım kelmasang da senga bek keragim bor edi sening menga. Qop-qara qoshingda meni sehrlagan nur qarashingda. Yalanmayım kelmasang da senga bek keragim bor edi sening menga. İlyas, ne işlesin sen bunda? Neşlep kişisi meni kaçırmadı? İlyas, qop-qara qoshingda meni sehrlagan nur qarashingda. Yalanmayım kelmasang da senga bek keragim bor edi sening menga. Qop-qara qoshingda meni sehrlagan nur qarashingda. Yalanmayım kelmasang da senga bek keragim bor edi sening menga. Рамиля үшін ең зор бүлек, білесің ме нәрсе? Карточканы ақша белән тутырып, аны кибетләргә кертеп җибәрү. Хатын кызлар өчен шул булыр инде. Шоппинг. Менә без ирләр өчен иң мөһиме ул тулы гаилә белән тормыш итү. Яныбызда балаларыбыз, якыннарыбыз булу. Менә шундый фикерләр өчен мин сине сайладым да инде җаным. Сезнең каршыгызда барыбыз өчен дә үрнәк булган җырлы гаилә. Рамил һәм Рамиля, Хайретдиновлар. Карыйбыз.
Eydəgiz, eydə. Ezgine kaldı. Kelip de gittik. Biləsiz men maymunla nersek şeyitti? Ha? Hizmet. Устаревшая версия. Иң бұрынғы адам архантроп деп аталған. Алар Африкадан Евразияға таралып, айрым популяцион... Стоп. Biz мұнда қысатара келмедік. Ішлерге келдік. Рахым едегіз. Хизмет лагеріне. Canım yarım birer idi. Eğer de mümkün bulsa İki birge yenekşede ömür yollarım olsa İki birge yenekşede ömür yollarım olsa Canım yarım birer idi. Canım yarım birer idi. İki birge yenekşede ömür yollarım olsa İki birge yenekşede ömür yollarım olsa Минем кебек син дә шулай Эзелеп ярат әле Син минекенә инде Мин диеп җаннат әле Син минекенә инде Мин диеп җаннат әле Canım yarım birer idi. Canım yarım birer idi. İki birge yenekşede ömür yollarım olsa İki birge yenekşede ömür yollarım olsa Рамиль. Рамиле, Серьезно? бүгін біз дискотека іштірамыз. Миңа бізге келсек ярый ма? Келегіз. Сейчас. Бар нәрсәгә дә әзермен. Минеке булып калсаң, жаным ярым бирер идем. Ömürlük yarım булса, жаным ярым бирер идем. Ömürlük yarım булса. Егетлер, Қызлар, Canım yarım birer idi. Canım yarım birer idi. İki birge yenekşede ömür yollarım olsa İki birge yenekşede ömür yollarım olsa
Niyaz Xambarçın bu beyramdan Valentinka bilan gina qutulib, bir-birsine matur sözler aytib, Kızları hem turmuş iptaşı pişirgen tort bilen şey işirge planlaştıralar. Aferin, gaileli kişilerinin beyramlari şulay o'tirga tiyish. Şolay. Uranların bilen kilsin minga davul bulup Şistar teli köngülümünü Erini burşulanım kavum Kilsin kili minga bir naz bulup Kilsin kili munglu jır bulup Kalsın yürek türlerimi de Eytilmegen sır bulup Kilsin minga bir naz bulup Kilsin kili munglu jır bulup Kalsın yürek türlerimi de Eytilmegen sır bulup Yangırların bilen kilsin Yaltırasın yaşınların Uyat eli hisleriminin Bik yırakta yaşırgenin Kilsin kilimine bir naz bulup Kilsin kili munglu jır bulup Alsın yürek türlerimi de Eytilmegen sır bulup Bu yaşların bilen kilsin Yaktırtırmış küklerimini Seni kütüp küpme yıllar Nişe asır ötkenimini Kilsin kilimine bir naz bulup Kilsin kili munglu jır bulup Alsın yürek türlerimi de Eytilmegen sır bulup Kilsin kilimine bir naz bulup Kilsin kili munglu jır bulup Alsın yürek türlerimi de Eytilmegen sır bulup Alsın yürek türlerimi de Eytilmegen sır bulup Eytilmegen sır bulup Alдағы basqıçta bizning komanda Әлегә камыт кимәгән яр җырчыбыз Айдар Рақипов. Kızlar, bu işni tezrek düzeltirge kirek indi. Илсур, яшь бит әле ул. Барысы да үз вакыты белән килә. Yarar, kilişem canım. Eydegiz vakitni alga kumişa Aydarның özün birige şakırık. Durmuşlar ağır. Bir gerekten şu oğul bilen şahar arasında. Mana şuna göre men seni oğul bilen şahar arasında münasebetlerini kiliyor için. Mana sana bir iş tapşıram. Davay sen beni boşqarıp çıkarsın deyip şanam. Nega to'xtadik? Kelib jetdik. Men bunda tushib qolaymanmi? Men bu ovulga kirmayman.
шашып сөйләсем килә ынтылып урамнарда адашасым килә буран дулаганда котырып бары тик син елмаясың оныттырып йөрәк ярасын синең белән бары синең белән бәхетемне килә табасың бары тик син елмаясың оныттырып йөрәк ярасын синең белән бары синең белән бәхетемне килә табасың Кыйып яңгыр яуган чакта инеш булып килә агасым бар кайгымны бар дөньямны онтып синең янга килә барасың бары тик син елмаясың оныттырып йөрәк ярасын синең белән бары синең белән бәхетемне килә табасың Яратасым килә шашып сөйләсем килә ынтылып урамнарда адашасым килә буран дулаганда котырып бары тик син елмаясың оныттырып йөрәк ярасын синең белән бары синең белән бәхетемне килә табасың бары тик син елмаясың оныттырып йөрәк ярасын синең белән бары синең белән бәхетемне килә табасың синең белән бары синең белән бәхетемне килә табасың бәхетемне килә Алдагы җырчыбыз бу наданлыклы адымнар белән атлап, Лидерлар рәтенә керә. без бары синең белән горурланып, Алга таба уңышлар теләп, тамашачыларыбызга клибыңны күрсәтәбез. карыйбыз. Мулсия бөтенебезне бүйете. Мин бит сине йөрегенә яраттым Юри сиңа күзләр кысып мин үземә караттым Сине эзләп сөйгәннәргә йөрегенә үч итеп Юри сине яраттым да хәзер булмый һич китеп Йөрегенә дия башлар буталып бетте Сизми калдым юри дип күпме гомерләр үтте Йөрегенә яратам мин йөрегенә сөйләшәм Юри синнән көлгән булып уйнап кына көнләшәм
сиңа хатлар матур сүзләр төзәмен. Мин бит юри сөям диеп үзәгеңне үзәмен. Ышанып та куярсың син утырсаң мине тыңлап. Йөрегенә әйтәм инде яратам сине чынлап. Йөрегенә дия башлар буталып бетте. Сизми калдым юри дип күпме гомерләр үтте. Йөрегенә яратам мин, йөрегенә сөйләшәм. Юрисеннән көлгән булып уйлап кына көнләшәм. Йөрегенә дия башлар буталып бетте. Сизми калдым юри дип күпме гомерләр үтте. Йөрегенә яратам мин, йөрегенә сөйләшәм. Юрисеннән көлгән булып уйнап кына көнләшәм. Йөрегенә дия башлар буталып бетте. Сизми калдым юри дип күпме гомерләр үтте. Йөрегенә яратам мин, йөрегенә сөйләшәм. Юрисеннән көлгән булып уйнап кына көнләшәм. Йөрегенә йөрегенә сөйләшәм. Узган атнада гына премьера булып кергән җырчыбыз карале. Ныклы адымнар белән яңа баскычка күтәрелә. Шулай бик тиз күтәрелә, ә? Бик тиз. Кем микән ул? Әйдәгез бергәләп ашыклыйк. Игътибар экраннарга. Saqına qaldım Jägejil tozdırğan şaşına Hislerge bayırıp elgirdim Bu yolu tügülme, şaşılma Canıma qoğılıp, yanadan qoğulup Tabıldım degende yoğaldım Yüreğe bayırıp, sağıştan bayılıp Dünyanın şiddine yol aldım Dünyanın şiddine yol aldım Saqına endaştım Sözlerden ernilge bir tutam Aytilmi qalğanı мәңгілік Min seni harmanda yaratam Canıma qoğulup, yalandan qovunub Tabıldım
Шуның белән топ клип тапшыру ахырына якынлашты. Димәк, безнең ачыклавыбыз буенча, гашыклар көненә иң яхшы бүләк ниндидер матди әйбер түгел. Ул көнне яраткан кешең белән бергә булу. Бүгенгә без Гөлназ һәм Илсур Шәрипҗановлар сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау гына һәм яраткан кешеләрегез белән бергә булыгыз. Пока-пока.